Хәерле сәгатьтә, яраткан тамашачыларым! Эфирда Сер итеп кенә тапшыруы һәм аны әзерләп алып баручы мин, Роза Хәйруллина. Дусларым, сезгә концертлардан кызыклы репортажларын тәкъдим итүне без дәвам итәбез. Һәм бүген Яшьләр мәдәният сараенда күп санлы тамашачыларның соравы буенча Башкортстан Республикасының атказанган артисты, үзенчәлекле мелизматикага ия булган, моңлы тавышлы, эчкерсез, саф, ягымлы, энергияле җырчыбыз Әнвәр Нургалиевның концертында без, дуслар. Әйдәгез әле, бергәләп аның янына якынрак барыйк, әңгәмә корыйк һәм инде, әлбәттә, сәхнә арты тормышына да күз салабыз. Популяр җырчы Әнвәр Нургалиев тумышы белән Әлшәй районы Әүрез Тамак авылыннан. Туган якларында мәктәпне тәмамлагач, ул Уфа сәнгать училищесына укырга керә. 1995 елда Әнвәр Нургалиев республика күләмендә уздырылган Туган тел конкурсында катнашып, лауреат исеменә лаек була. Училищены тәмамлаганнан соң, җырчы укуын Загир Исмагилов исемендәге Уфа дәүләт сәнгать институтында дәвам итә һәм параллель рәвештә 1998 елда концерт эшчәнлеге белән актив шөгыльләнә башлый. 2001 елда Әнвәр Нургалиев гамәлгә куючыларның берсе булып Ихлас моң җыр театрында эшли башлый. 2010 елда Әнвәр Мәрвәр улы үзенең Проекты шәхси эшкуар Нургалиевны оештыра һәм бүгенгесе көнгә тиклем гөрләп иҗат итә. 2014 елның октябрь аенда Әнвәр Нургалиевка Башкортстанның атказанган артисты дигән мактаулы исем бирелә. Әнвәр, менә без сезнең иҗатыгыз турында, бүтән шәһәрләрдә чыгышларыгыз ничек үтә, Инстаграм, ВКонтакте челтәрләрендә күзәтеп барабыз. Һәм күп кенә тамашачылар сезгә үзләренең матур җылы сүзләрен язалар. Ә бармы араларында сезгә тискәрерәк сүзләр язганнары? Ну, анысы, әлбиттә, килеп чыга. Әйтәм бит, э, не может быть такого, что мин бөтен кешегә ошасын. Менә әйтәм, менә бу залда да 1100 кеше, аларның да арасыннан берәрсенә мин ошамаячакмын. Эй, монанда май әйтергә тиеш, монанда монауны нигә монау әйтмә, нигә болай басты, нигә болай елмайды. Әмма ләкин күбесенә ошаячак. Бөтен залда да шулай, кайда гына булмыйк. Әмма ләкин мин полагаюсь на мнение большинства. Татарча әйтә белмим ул сүзне. Күпчелек әйтә икән, дөрес әйтә. Аны берсе дә әле, әй, аны берсе дә отменять итмәде мнение большинства, шуңа күрә мин аларга полагаюсь. Һәрбер точкада, һәрбер залларда үзенчәлек бер нимә әйтәләр. Кемдер ихлас кына тыңлый. Озактан шартлыйлар, кул чабулар итәләр. Мәскәү беренче җырдан ук алар вообще күтәреп алдылар. Минем белән җырлый башладылар. Мин алар беренче мәртәбә бардым, мин аларга аптырадым нык итеп. Ә кайбер җирдә, Чаллыда мин беренче мәртәбә булдым, сольный концерт белән. Алар иң беренче тыңлап утыралар. Бу яңа адәм нәрсә күрсәтә, нәрсә нитә. Ә алар концертның уртасына күтәрелеп киттеләр бит инде. Азактан инде анда уже мин бик ошады. Ничек мине Татарстан кабул иткән. Шуны аларга барып менә яңадан дополнительный куйдым, өстәмә концерт. Анысы яңарак булды. Анда да бик яхшы кабул итәләр. Ә үзебезнең Точкаларда, менә Башкортстанда инде аермасы бар. Бер җирдә бер төрле шулай тыйнак кабул, кайберсендә инде алар дөбер шатыр киләләр, анда минем белән җырлап, монда инде мәш килеп бетәләр. Бар үзенчәлекләр. Төрле кеше бар. Әйтәм, яратмаган кеше яза. Ну, күбесе подсаднойлар яза. Язсалар. Сирәк анысыны язалар. Ну, Әнвәр, нәрсә инде? Менә минем яшьләр турында әйтәләр. Не, шуны бүтәнне алсаң болай бит инде, не аны алдың. Я ведущий ошамый кемгә, я минем биючеләр ошамый кемгә. Миңа иң беренче кирәк кешенең күңеле менә группада кемнәр бар. Если без ниләр белән дөньяга карашлар белән туры килмәсә, мин ул кеше белән эшли алмыйм, и алар миндә тормыйлар да. Әле бөтенебез менә Аллага шөкер, күз тимәсен, бөтенебез бер волнадабыз. И күңелләре белән матурлар. Ә шуннан соң профессионализм. Барырга может профессионализм, күңеле булмаска. Ул технарь диләр инде. Миңа технарьлар кирәкми, миңа кирәк күңеле белән. Шул. Дуслар, сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиев төркеменең алып баручысы Илдус Валиев. Яңа гына әле ул бик кызу итеп репетициясен ясады. Һәм без инде аңа ял итәргә дә әле вакыт бирмәдек, тизрәк сораулар алырга килеп җиттек. Беренчедән, хәерле сәгатьтә. Илдус, хәлләрең ничек? Сәлам, сәлам, хәерле кич. Хәлләр Аллага шөкер, настрой шәп. Нәрсә дип әйтим инде, Алла бирсә, бик матур иттереп чыгыш ясарбыз дип уйлыйм. Ярый. Ә син Әнвәр Нургалиев төркемендә ничәнче ел эшлисең инде? Быел инде минем икенче икенче ел, икенче сезон дип әйтсәк тә бик дөрес буладыр дип уйлыйм. Менә Аллага шөкер, бик матур гына эшләп ятабыз әле. Ниндирәк кеше ул Әнвәр Нургалиев? Әнвәр Нургалиевме ул беренчедән, кем әйтмешли, нык яхшы мужик. Икенчедән, нык яхшы дус та ул, әти дә ул, ничектер Нинди генә авыр вакытлар булса да, аңардан ниндидер киңәшләр бирә алабыз. Һәрвакытта дөрес юлга бастырып җибәрә. Менә белмим, ни өчендер инде нык якын булып китте, нык хөрмәт итәм. Аллага шөкер, сөенәм инде бу группага эләгүемә, аның белән бергә иҗат итүемә. Димәк, илһамланып, син алар белән бергә иҗат итәсең инде, шулай бит? Әйе, әйе, Аллага шөкер. Ә ничекләп килеп эләктең соң син бу төркемгә? Ул сине үзе дәштеме, син әллә үзең кастинглар үтеп, аның сынауларын үтеп эләктеңме бу төркемгә? Әллә инде кастинглар дип әйтү бик э, авыр, но э, килеп эләгүемнең сәбәбе ул мине чакырып китерде инде. Ну, башта мин берничә тапкыр запасной вариант булып аның концертларында чыгыш ясадым. Шуннан соң инде ничектер үз өстемдә эшли-эшли ул минем белән кызыксына башлады. Аннан инде ничектер көннәрдән бер көнне шундый тәкъдим ясады да, Мин инде шатланып кабул иттем. Шул. Ярай. Ә, менә, Илдус, син бит инде тамашачыларны үзеңнең кызыкларыңны сөйләп тә күңелләрен күрергә, көлдерергә тырышасың, әйме? Гомумән, бүгенгесе көндә тамашачыны көлдерү авырмы синең өчен? О, бу иң авыр сорау һәм иң авыр жанрларның берсе дисәк тә дөрестер. Ни өчен дигәндә, э, оятсыз әйбер сөйләп кеше көлдерәсе килмәй ничектер инде хәзер. Шуңа күрә ниндидер үзебезнең телдә заманча, заманнан да мин әле яңа стендап жанрында эшли башладым. Аллага шөкер, бик халык аңлый башлады, бик әйбәт кенә чыгышларымны кабул итәләр. Мин инде уйлыйм, дөрес юлдамындыр дип. Но кеше көлдерүе бик авырдан түгел шул. Илдус, ә менә син сөйлисең, ә халык сине ничектер менә көлми, кабул итмәгән кебек синең сөйләгән сүзләрең. Менә шул вакытта сиңа авырмы күңелеңә? Авыр инде, бей, ул теге, ул бит инде төннәр буена утырылган, ул эшләнгән, иртәнге алтыга, җидегә хәтлем утырасың, нәрсәдер язасың, каяндыр нәрсәдер урлыйсың дигәндәй. Э, шул эшеңнең нәтиҗәсе сәхнәдә күренмәсә, бу авыр. Ну, әгәр дә халык көлмәсә инде, кайтып тагын берничә төн утырырга кирәк инде шул. Димәк, халык синең сөйләгәнеңнән көлмәсә, сиңа тагы да тырышып-тырышып үз өстеңдә эшләргә дигән карар кабул итәсең син. Стимул бирә, дөресен генә әйткәндә. Әйе. Сезнең каршыгызда автор-башкаручы, оста баянчы Әнвәр Нургалиев төркеменең инде хәзер администраторы дип әйтсәк тә була, Илнар Гильманшин. Илнар, сәлам, хәлләр ничек? Привет, әйбәт. Менә без Әнвәр абый белән әңгәмәләшеп алдык та, әйме, ул синең турында шул тиклем матур җылы сүзләр әйтте, сез аның белән дуслар, ул һәрвакыт синең белән киңәшләшә, ниндидер карарлар кабул иткәндә, концерт оештырулары буенча. Син оста итеп баянда уйныйсың, матур итеп җырлыйсың. Ярар, анысы безгә таныш. Ә менә бу елны сиңа беренче эш булып бит инде, яңача эш булып, администрация, концертлар оештыру эш йөкләтелде. Авырмы, кыенмы районнарда эш итүләре, концертлар оештыру гомумән? Ну, дөресен әйткәндә, җаваплы эш. Концертның ничек үтәсе, аның бит инде графигын төзергә. Быел бирдек 47 концерт, февраль, мартка инде, январьның азагыннан башладык, Мәскәүдән башланып китте. И Уфадан тыш районнарда инде үзем эшләдем. Шуңа күрә бик ответственный эш булды инде минем өчен. Минем үземә Бик тә ошады, әлбәттә. Ничектер вот гел движениедә танышасың, күрешүләр күп. Шуңа күрә монда сөйләшәсең, тегендә сөйләшәсең. Ну, эше кат, ни инде, катлаулы, катлаулы эше. Но үземә бик интересно булды. Шуңа күрә ничектер әйтәсем килә, Шундый ук эшләрне, Алла бирса, параллельно барысын да эшләп алып барырбыз дип ышанып калам мин. Бик яхшы кабул итәләр. Ничектер чыккач та шундый э, сәхнә сәхнә кешесенә инде ул сәхнәгә чыгып баскач та үзенә ничектер вот рәхәт, җанга рәхәт. Э, чөнки сәхнәгә өйрәнгән кешегә ул э, сәхнәдә булса, тамашачы алдында гел булгач, аның ничектер күңеленә тынычлык, үзенең яраткан эше булгач инде рәхәтләнеп эшләп йөри. Шуңа күрә сәхнә кешесе, минемчә, сәхнәдә булырга тиеш инде. Халык алдында, халыкка эшләргә, халыкка чыгыш ясарга, халык өчен җырлар эшләргә. Илнар, ә менә син концерт барышында 3 сәгатьтән арта кайбер вакытларда концертларыгыз бит инде, әйме? Менә шушы баянны күтәреп уйнап басып торасың. Синең ничек аркаларың арымыймы? Син гимнастикалар эшлисеңме концертлар беткәннән соң? Концерттан соң гимнастикага хәл калмый ул, дөресен әйткәндә. Чөнки чынлап та өчәр сәгать э, баян тотып торабыз. Ни өчен дигәндә, ул әгәр дә мин бу э, инструментны яратмасам, ул минем өчен да авыр булыр иде. Э, мин баян тавышы яраткач, баянны гомумән баян моңын яраткач, шуңа күрә түзәбез, торабыз, но дөресен әйткәндә, аркага нык бирә. Нык бирә, чөнки 3 сәгать ул 5 минут күтәреп торганда гына җиңел кебек. Ә 3 сәгать басып торганда, ул бит бер генә дә концерт түгел. Шуңа күрә, но жаловаться итмимен. Мин үзем доволен. Димәк, яраткан эшең булгач, яраткан музыкаль инструментың булгач, үзеңнең яраткан моңнарыңны син түкми-чәчми халыкка рәхәтләнеп, канәгатьләнү хисләре белән бүләк итәсең, шулай бит? Дуслар, без менә монда Әнвәр Нургалиев төркеменең тавыш режиссеры Алмаз Калимуллин янына килеп утырдык. Чөнки ул үзе торып беркая да китми. Ул шул тиклем җаваплы карый үзенең эшенә. Менә нинди аппаратура аның каршысында. Алмаз, хәлләр ничек? Аллага шөкер, Аллага шөкер, әзерләнәбез менә концертка, хәзер берничә минуттан уже башлыйбыз. Мин ун ел эшлим аның белән, без Исклас төркеменнән башлаган идек бергә эшләргә. Таләпчән, таләпчән, Әнвәр таләпчән ул, ул булса инде, например, звукка килгәндә ул звук булса, ул булырга тиеш сыйфатлы, сәхнә бизәлеше, һәрбер кеше, һәрбер артист, һәрбер Работник диик, ул вакытында килергә тиеш, вакытында без гастрольгә кузгалырга тиешбез, әйтелгән сәгатьтә. Таләпчән. Әлбәттә, таләпчәнлек ул уңгай сыйфаттыр. Уңгай сыйфат, әйе, уңгай сыйфат. Бу бит тәртип дигән сүз. Бездә тәртип, Аллага шөкер, группада бездә. Без дус яшибез. Шулай без ничектер гастрольләр бетеп торганда инде бер-беребез белән аралашып, телефон буенча без гомумән инде бер семья шикелле яшибез, бер гаилә шикелле. Ярый. Алмаз, ә менә концерт барышында көтелмәгән вакыйгалар, хәлләр килеп чыкканы бар, менә тавыш белән бит инде, тагы да кабатлап әйтәбез, бик җаваплы мәсьәлә бит инде бу. Сүнде тавыш, бетте, туктады. Концерт бара, ничектер дәвам итәргә кирәк, шундый хәлләр булганы бармы? Хәлләр булганы булды, булды. Без э, менә әлегедә мин хәтердә Чакмагышта без э, э, выступление вакытында прям ут сүнде. Без баян белән где-то бер ярты сәгатьләп концерт бирдек. Шуннан соң ут кабынып киткәч инде тагын җайга салып программаны дәвам иттек. Була, андый хәлләр була. Көтелмәгән хәлләр килеп чыга, кызганычка каршы. Мин кайвакытны артыграгын ычкындырсам, дөресен Алмаз минем минусовканы кабыза да ибәрә сразу. Ул белә, аһа, монда анарга болай сөйләргә ярамый, җырлый башлыйм мин сразу. Без Алмаз белән бит инде ничә, бер 12 ел бергәбез. Ул минем иң озак эшләгән минем белән, ни. Минем дустым да ул, киңәшче дә. Мин үзем генә решение принимать итмәем группада. Мин барысы белән коллегиально җыелышабыз. Шулай итәбез, болай итәбез, менә нәрсә эшлибез. Бөтен өйдә дә алар белән киңәш. Иң беренче инде мин Алмаз белән, шуннан Илнар белән киңәшләшәм. Быелгысы елны сезнең группагызда бик күп катнашучылар. Группагыз турында бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Быел минем төркемдә 12 кеше. Мин алдым световик аерым алдым, шуннан видеограф алдым, бик талантлы егетләр. Шуннан соң биючеләр алдым. Яшь кызлар. Алар кайсы әйтә, о, Әнвәр, что-то нигә берәр ниләрне алмадың теге. Миңа аларның менә яшьлекләре белән матурлар, күңелләре белән матурлар, менә тәртипле кызлар. Шуңа күрә бик без бер әле гаилә булып йөрибез. Менә январьдан бирле бер гаилә шулай, ну, бик күңелле. Аларга минем белән рәхәт, миңа алар белән рәхәт. Шуңа күрә бер волнада без алар белән. Бер биш тәртип үзебезнең, бер порядокта инде без. Димәк, сез үзегезнең группагыз белән бик канәгатьсез. Беренче мәртәбә мин тупладым шундый төркем, шундый группа. Күп кешеләр белән эшләп карадым мин, тегеләре белән, болары белән. Алар вакытта, ул вакытка алар минем өчен тоже әйбәт. Әле болар инде, ну это не совершенство, не түгел, әле аның үзгәрешләр булачак. Ну, әле мин нык канәгатьмен алар белән. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда берсеннән-берсе чибәр сылу кызлар Регина һәм Азалия. Алар Әнвәр Нургалиев төркемендә бэк-вокалисткалар ролен башкаралар. Кызлар, хәлләрегез ничек? Менә озакламый берничә минуттан концерт башлана. Сез дулкынланасызмы? Дулкынлану хисе, әлбиттә, бар. Хәлләр әйбәт, әз генә дулкынланабыз, әйе. Ярый. Кызлар, менә сез шулай матур итеп бизәнгәнсез. Сезне э, профессиональ бизәндерүчеләр бизәндерәме, әллә инде сез үзегез шулай остарып беттегезме? Без үзебез дә шулай остарып беттек. Но бүген Азалияны Әйе. осталар бизәндергән, ә мин инде үзем. Ярый. Күреп торабыз, Әнвәр Нургалиев төркемендә хатын-кызларга караганда ир-атлар күбрәк. Кызлар, сер итеп кенә әйтегез әле, ничек ул менә берсеннән-берсе талантлы, берсеннән-берсе матур, чибәр егетләр арасында эшләве? Бик рәхәт, бик әйбәт. Алар безне яраталар. Без аларны яраткан кебек. Әйе. Һәм сез аларга костюмнарын да тәртиптә тотырга ярдәм итәсез. Шулай бит? Без күреп тордык, менә тырышып-тырышып сез аларның костюмнарын утюглыйсыз, пөхтә итәсез, чиста итәсез. Бу сезнең группагызда сезгә юнәлтелгән эшме? Сезгә бирелгән эш? Әйе, үзебезнең теләгебез. Шулай ук өстәлне дә без үзебез әзерлибез. Барлык хатын-кыз эшен без үзебез башкарабыз. Без сезгә уңышлар телибез. Үзегезнең шундый матур йөзләрегез белән, җырларыгыз белән тамашачыларны куандырырга сезгә насыйп булсын. Амин, рәхмәт. Менә без ишеттек, Борай районында, Борайның үзендә сез көненә ике тапкыр концерт куйгансыз. Мондый хәлне безнең артистларыбыз арасында гомумән ишеткән юк күптәннән. Ничек сез моны булдырдыгыз? Көчегез, энергиягез, энергиягез җиттеме? Анысы әйе, анысы бик безнең өчен безгә ничектер аптырарлык хәл булды дим икән. Без иң беренче Илнар әйтте дә, Илнар инде минем администратор булып та йөри бит инде. Әнвәр абый ди, куерга кирәк, Борайлар тагын берне сорый ди. Әйтәм, без булдыра алабызмы соң, кешеләр җыя аламы? Була ди Әнвәр абый ди, давай эшлик ди. Эшләп карадык. 10 минут аерма белән 5тә башладык. 10 минут аерма эшләдек тә, 8дән башладык. Ә инде тәнәфес эшләдек тә. Рәхәт, и арыйсың да рәхәт итеп. Болай менә юкка чыгып ару түгел, ә менә рәхәт итеп арыйсың. Ну, аякта басып торулар авыррак. Яшь тә бар бит инде әзрәк. Шуңа күрә сизелә. Ну, Борайлар аптыратты безне инде. Ул эш китмәле халык. Ә болай артистлар арасында алганда, элегрәк менә Ихлас вагонында эшләгәндә дә Борайда, Балтачта кеше җыярга авыррак иде. Ә безнең ниядер менә, ниядер түгел, Аллага шөкер, ул яклар әйбәт бара. Балтач, Борай, алар подъем яхшы бара. Миңа әйтәләр, я үземнекеләр әйтә, Әнвәр абый, нигә күп рәхмәтеңне әйтәсең, ди. Я бүтән читләр әйтәләр. Ну, әз генә ни ди, күбрәк булып китә ди. Мин әйтәм, ничек рәхмәт әйтмәскә? Ул бит гади авылдан чыгып, менә Әлшәйдә Раевкада концерт булды. Менә чынбарлыктан шулай, шыгрым тулы зал, кешеләр түбер шатыр анда бик кабул, яхшы кабул итәләр. Мине генә дә, үземнекеләрне дә. Әни белән әтине чакырдым. Апалар алып килде, алар алалар, мин әйтәм, хәлләре булганда әниләр алып килсен. Минем әти аптырап карап утыра болай. Ышанмый, тегеләй дә әйләнә, болай да әйләнә. Әни инде ихлас карап утыра. Әти ышанып бетәлми. Неужели минем малайны шулай халык кабул итә икән, ди. Әни әйтә, кайтып беткәнче сөйләнеп кайтты, ди. Безгә анда 15 чакрым, Раевкадан авылга безнең. Кара әле, малай, кара әле, малай, дип, ну, үзенчә куанып кайткан инде ул, күңеле булып. Теге авылда бит инде син бар шул ук Мәрвәр малае мин. Теге әллә инде бүтән җирдә әллә инде о, Әнвәр килгән диләр. Авылда шул ук Әнвәр Мәрвәр малае шул ук. Аның ни юк анда. Шуңа күрә шундый кызыклар бар. Татарстан тамашачысы, алар бит инде безнекеннән әйтеп үттегез, аерылып тора. Аерылалар. Алар сыныйлар бит инде, алар. Сыныйлар, әлбиттә. Казан белән Чаллы да аерыла. Мин Казан якларында бик еш концерт куйганым юк. Менә Салянг соңгы вакыт артистлар белән сөйләшәбез инде. Элегрәк мин баргаладым. Сәхнәгә чыгам, менә Гүзәлиянең концертына чакырган бит инде, анда баргаладым мин. Мин нигә чыгып кергәнемне дә аңламадым, алар болай гына, алар да аңламадылар нигә минем чыкканымны. Шуннан әйтәм, да, быелсы менә э, Болгар радиосы чакырды, мине Барслар чакырды. И алар минем белән кушылып җырлагач, шул хатлык җылы кабул иттеләр, мин аптырадым. Нәрсәдән болай булганын мин э, барысын да әле аңлап бетә алмыйм. И артистлар да әйтә бит, э, Татарстанда тамашачы теге кырыс түгел инде, ничек әйтим икән, сойланчык. Сойланып кына алар алкышлар яраталар. Мин үземә аларны ачтым бөтенләй икенче якта. Бу алар миңа калса, мин хәзер аларның э, фикерләре белән киңәшләшә алмыйм. Менә әйтсәләр, анда халык нирәк дисәләр, мин ышанмыйм. Менә Чаллыда да күрдем, менә Казанда да миңа ошадылар алар да. Бик кабул итәләр. Алар белән шул волнаны гына табырга кирәк. Ә менә тамашачы сөюе, бигрәк тә хатын-кызларның сезгә булган җылы, мәхәббәтле карашлары, мөнәсәбәтләренә килгәндә, чынлап та сезгә үзенчәлекле бүләкләр дә бүләк итәләр концертларда кызлар, хатын-кызлар, әйме? Гаиләгезгә, бу тормыш иптәшегезгә ниндирәк йогынтылар ясый? Көнләшү хисләре уянганы юкмы гаиләгездә? Бәлки беренче вакытларда булгандыр да, әзрәк. Нигә, ну, мактаган кебек буладыр инде үземнең иптәшемне. Ул акыллы бит минем. Кайвакытны ул усал да була ала, кайвакытны ул иң беренче киңәшләрне миңа бирә гаиләм. Ирина бирә миңа иптәшем. Шуннан соң кызым, шуннан малай печать куя. Әти, бу синеке түгел, бу шулай дип. Ә ул ниләргә, ул аңлый. Ул бит хатын-кыз мине яраткач та мине ир-ат буларак алар миңа калса ир-ат була дип гашыйк булу түгел. Алар минем иҗатка гашыйклар. Минем җырга гашыйклар алар. Бәлки мин аларның тормышы турында җырлыймдыр. Мәхәббәте яисә берәр кайгысы, я берәр шатлыгы турында. Алар үзләренә шул яктан кабул итеп алалар. Мин шулай дип уйлыйм. И миңа калса, минем Иринам да шулай дип уйлыйдыр диясем килә. Сез үзегезнең әтиегез белән горурланасызмы? Аның иҗатын яратасызмы? Безусловно, конечно. Мы очень гордимся им. Словами это очень сложно передать. Все, все, абсолютно все друзья не верят, что у меня отец такой. Вот. Ну, очень, ну, это очень сложно передать словами. Вот. Все здесь. Синең әтиең бик матур истәлекле Кызыма дигән җырны башкара һәм син аның янәшәсендә матур итеп бию биисең. Әйт әле, рәхим итеп, нинди хисләр кичерәсең син бу мизгелләрне тойганда? Мин даже иногда, ну, елап та җибәрәм, как-то, ну, бик вот, э, как-то, ну, очень приятно мне танцевать перед ним, ну, расслабленно так сразу. Ә менә синең әтиең әйтте, минем кызым миңа киңәшче ди, киемнәр сайлаганда да, стиль сайлаганда да миңа киңәшләр бирә ди. Син чынлап та шулай аңа кайдандыр үзең журналлар укып, ниндидер менә телевизордан заманча тапшырулар карап өйрәнәсеңме аңа? Ничек дөрес киңәшләр бирә аласың син аңа? Ну, телевизордан карыймын и шулай әйтәм, ничек киенергә. Ә сез ничек уйлыйсыз, менә сезнең әниегезгә шундый иҗади кешенең тормыш иптәше булырга авырмы? Да, очень, ну, тяжело. Это нужно быть очень сильной, ну, женщиной, чтобы вот, вот такой, муж такого иметь. Контролировать все, собирать его. Беренче тапкыр дип әйтсәм дә ялгыш булмас, сезнең кызыгыз сезнең концертыгызда чыгыш ясый. Шулай бит? Әйе, ну беренче түгел, ул минем белән чыкты, беренче мәртәбә җырлады. Бер дүртме, бишме ел элек. Без аның белән урысча Калина Красная җырлады ул минем белән. Җырларга ярата ул, әле нигәдер килеп чыкмый аның. Әзрәк бәлки шундый вакыттадыр. Бәлки ул җырлый да башлар. Ну, биюгә ул бирелә инде. Менә тегесендә инде бик яраталар аны. Ул сәхнәгә чыкса, ул бөтен дөньясын онытып, очып йөри сәхнәдә. Просто аның үзенеке инде. Инәсеннән киләдер. Мин үзем дә бии белмим. Ул җырлый алмый әлегә. Шуңа, ну, минем аның кырда булуы, ул минем, ничек әйтәм, ул минем йөрәгем дим микән. Менә минем кызым гел монда. Ә улым ул минем терәк дим микән. Минем фамилиямның ние, анарда минем улыма минем караш чын егеткә караган кебек, ә кызга, кыз бала кызга кебек. Ул матурлык, ә улым көч, ни, ирлек. Аларга шулай. Алар икесе дә минем молодецлар. Без инде февраль аенда узган концертларыгызны карадык һәм беләбез, икенче бүлектә Әнвәр үзенең кызы белән Үзе кызлар турында бик матур, йөрәкләргә үтеп керердәй шундый мәгънәле, эчтәлекле җыр җырлый, ә кызы аның янәшәсендә биеп йөри. Үзегез менә шушы сәхнәдә, шушы чыгыш вакытында нинди хисләр кичерәсез? Ул бит әле җырның сүзләре дә шундый, менә йөрәкләргә үтеп керердәй. Менә бөтен нәрсә аның бала чагы күз алдында, киләчәге шуннан мин аны күз алдына китерәм. Мин менә кайбер дусларым туйларында булганда, ничек менә алар кызларын кияүгә биргәндә, мин шунда күз алдына китерәм кызымны. Концертлардан соң арыгач, менә ничек итеп ял итеп, ничек итеп чистарынасыз сез шушы тискәре энергияләрдән? Була бит инде алар кызганычка каршы. Ну, мунча керергә куркам, чөнки салкын дия. Мунча керергә кирәк желательно. Но мин юынам. Бисмилланы әйтәм. Мин чыгар алдыннан бисмилланы әйтәм. Э, зур гастрольләр алдыннан мин мәчеткә керәм. Э, бисмилланы укытам. Менә хәзер минем ислам хәзрәт килә хәзер менә. Э, менә сәгать менә хәзер сәгать 6-га килеп җитәм диде. Әзрәк укынып, хәер биреп мин шулай башлыйм. Ә концерттан соң юынам. Биш колакларын, җилкәләрне, кулларны биш юып чыгам. Бисмилларын әйтеп. Шулай мин чыгар алдыннан бөтен үземнең үземне бөтен дөньямны Ходаем сиңа тапшырам дип шулай чыгып китәм. Та мин йолдыз мин чыгып киттем, ха, мин сезне аударам анда. Ха, бөтенегез не андый юк. Бисмилла әйтәсең, ничек була, шулай була. И берәр ни килеп чыкса да, мин шулай булырга язган дим. Теге артык элек, элек булса мин борчылыр идем. Эх, нигә соң шулай, нигә моны алай икән? Андый нәрсәдән мин китергә тырышам. Костюмнарыгыз бик күп, бик күп төрле. Беренче тапкыр шушылай берничә костюм киеп чыга торган тамашагыз быел, белүемчә, шулай бит? Мин Кыйбат булдылармы алар? Кайларда тектердегез? Нинди хакларга барып төштеләр? Ну, хаклары сер. Хаклары сер. Аны кайберне бергә гаиләм белән уйлап, шуннан менә Изольда, ул миңа булышып инде. Мин дүрт выход эшли идем. Элегрәк өчне эшли идем. Күбрәк кунаклар җырлый идем. Хәзер минем алты выход. Уртача һәрбер выходта бер дүртәр җыр җырлыйм. Кайда өч, кайда биш, кайда алты да. Уртача килеп чыга бер дүртәр җыр. Быел җәй көне мин тотынам костюмнар турында эшләргә. Бик кешеләр белән әле Москвада да сөйләштек. Уже бер икенче образлар тудырырга. Ну, үзебезнең гадилектән, татарлыктан китмәскә. Әллә нәрсәкәйләр, минем яшьтә андый нәрсә бармый да уже. Вот алай все. Костюм кирәк, җырчы, любой җырчыга, һәрбер җырчыга кирәк костюм. Менә алсак, менә Фәдис Ганиевны бик матур киенә. Аның яшендә бәлки костюм гына да киеп чыгар. Ну, бердән яшь күренә, икенчедән бик профессионально нигә карый сәхнәгә. Дусларым, концерт башланырга берничә минут кына калып килә, шуңа күрә инде без Әнвәрне җибәрәбез, аңа киенергә, әзерләнергә кирәк һәм инде чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәхмәт. Мин дә сиңа җавап әйтәсем килә. Зур рәхмәт сиңа, Роза. Аш әңгәмәне оештырган өчен күптән минем сөйләшәсе килгәне. Туган телгә рәхмәт, чөнки мине беренче мәртәбә дисәң дә була, зәңгәр экраннарга чыгарды туган тел. Кеше мине күбрәк күрә башлады туган тел аша, шуңа күрә туган телгә мин гел бергә, ничек әле, яшәү бергә, гомергә дип җырлыйлар аны җырда. Шуңа күрә рәхмәтлемен. Матур каналыбыз безнең халкыбызга безне белән таныштырган өчен мин рәхмәтлемен. Азат Галиновичка рәхмәт. Башкортстан атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның концерты кызганнан кыза бара. Һәм инде әлбәттә ул үзенең Уфада уздырылган концертларына һәрвакыт Татарстаннан берәр йолдызны чакыра. Бу юлысы ул популяр алып баручы, җырчы Иркәне чакырган. Иркә, сәлам, хәерле сәгатьтә, хәерле кичләр сиңа. Ничек сиңа бүгенге Уфа тамашасы? Бүген искиткеч тамашачы, һәрвакыттагыча инде безнең Уфада бит инде беренче тапкыр гына түгел, ничә еллар буена килеп йөрибез. Яшь вакытта да, әле без бик популяр булмаган вакытта да Уфа тамашачысы теге өстән карамыйдыр иде безгә. Һәрвакыт яшьләр дип теге кимсетмәде. Ул вакытта да әйбәт безне каршы алды, хәзер дә әйбәт каршы ала. Әйт әле, менә шушындый сорауга җавапны, ничек уйлыйсың син, бүгенгесе көндә Яшь талантларга Башкортстандамы, әллә инде Татарстандамы күтәрелергә җиңелрәк? Әйтеп булмый инде аны. Тамашачыны гомумән беркайчан да беркем дә аңлый алмады. Менә син бер дә уйламаган хит булыр дип уйламаган җырларны да алар күтәреп алып хит ясыйлар. Шулай ук җырчыга да кагыла. Әлбәттә, ир-ат җырчыларга күпкә җиңелрәк. Эстрада Татарстанда да, Башкортстанда да ир-ат кешегә күпкә җиңелрәк халык җыярга, эшләргә гомумән. Серен белмим мин моның. Ярый. Иркә, ә менә бүгенгесе тамашага Әнвәр Нургалиев сине үзе дәштеме, әллә инде син үзең аңа теләк белгердеңме? Әйдә килеп кит әле минем сольный концертыма, кунак буларак дип битем. Без проблем. Акча турында да сүз булмады. Просто менә аның гади булганы өчен, шул хәләк матур җырлар иҗат итеп җырлаганы өчен хөрмәт итеп килдем. Мин өметләнеп калам. Мин дә аны шулай ук 7 октябрь көнне Уникс концертлар залына чакырып калам. Өйгә тиклем озатулар Яшьлегемә кайтам әле Бер җырлап узам әле Йөрәгемнең әрнүләре Бәлки басылыр әле Яшьлегемә кайтам әле Бер җырлап узам әле Йөрәгемнең әрнүләре Бәлки басылыр әле Әнвәр Нургалиев безнең яраткан җырчыбыз. Безгә аның җырлары бик нык иттереп ошый. Алдагы юлларында гел шулай җырлап торсын, җырлары чыгып торсын. Күптәннән көтеп алган концерты. Әнвәр Нургалиевны бик яратабыз. Рәхмәт аңарга җырлары өчен. Концерт бигрәк матур ошады. Әнвәр Нургалиев нык ошый безгә. Менә яңа гына булган, әле Аллага шөкер тагын килдек. Концертлары тагын булса, Алла бирсә тагын киләбез. Ну давайте мы его попросим, раз он пришел. Нет, не надо, не надо танцевать. Дөньяда синең гүзәл гөл идең миңа сокланып туялмадым мин сафташларыма тик кемдер өзеп сине миннән урлап китте ә сиңа тик 17 иде роза роза сөю гөле кем урлады миннән сине оныта алмыйм роза гөлкәем роза гөлкәем Роза, роза, сөю гөле, ник түгәсең яшьләреңне? Оныта алмыйм, роза гөлкәем, роза гөлкәем. Оныта алмыйм, роза гөлкәем, роза гөлкәем. Музыка яраткан бөтен кешегә һәрвакыт шушылай үзенең матур җырларын җиткерсен иде. Һәрвакыт шулай сәхнәдә мөлаем булып, моңлы булып безне шатландырсын иде. Исән сау булсын, яңа җырлар белән безне шатландырсын. Кадерле дуслар, шуның белән Әнвәр Нургалиевның концерты тамам. Үзегез күреп торасыз, концерт бетүенә карамастан, әле аның тамашачылары аның янәшәсендә басып торалар, автограф алалар, фотога төшәләр. Менә шундый ул үз көче, үз моңнары белән халык мәхәббәтен яулаган популяр җырчы Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев.